Кеше булып калу теориясе. Кеше булып калганда гына кеше булып кала ала. Менә шундый кабатлау. Кеше менә авыр чакта депрессияга, паникага бирелүчән була. Менә шушы депрессия, паника кешенең менә шушы кешелек сыйфатларын күпмедер дәрәҗәдә югалта. Австрия психотерапевты Виктор Франкл бу хакта язган. Ул концлагерда булган кеше. Ул язган. Беренче булып бу кайчанда булса бетәр дип өметләнгән кешеләр китеп бардылар дигән. Аннары бу бер кайчанда бетмәячәк дип уйлаган кешеләр китеп бардылар дигән. Ә менә үз эшләренә генә мавыгып, бер нәрсәгә дә өметләнмичә, һәм шулай ук өметләрен дә үзмәйчә яшәгән кешеләр исән калдылар дигән. Ягъни кешенең менә өметләре нәрсәгәдер авыр вакытта өметләнеп бу бетәр дигән өмет белән яшәп шул өмете üzülүе дә кешенең рухын сындыра. Һәм шулай ук кеше бу бер кайчанда бетмәячәк мондый авырлык дип менә шушындай кара уйларга бата икән, ул кешенең дә рухы сына. Кеше шуңа күрә менә шушындай авыр вакытта котылгысыз дип уйланган заманда кеше менә бүгенге көн белән менә хәзерге тормыш белән яшәргә тырышырга тиеш. Эмоцияләргә, ниндидер өметләргә дә бирелмичә, өметсезлеккә дә бирелмичә. Билгеле кешегә теге депрессияга бирелмә дип әйтеп, кенә кеше депрессиядан китеп бармый. Игътибар итәргә иткәнегез бардыр, бәлки мәсәлән, нинди коллектив каләгүеңә карап, синең дә кәефең үзгәрә. Мәсәлән, төшенке кәефтәге кеше, шундый ук төшенке кәефтәге кешеләр янына кереп утыра икән, алар бер-берсен тагын да теге нәрсәдер сөйләп, авыр әйберләр сөйләп, елашып, кочаклап, бер-берсен сыктап, юатып, һәм тынычлан инде дип тагын да күбрәк бер-берсен теге эмоциональ шундый бер теге начар халәткә, депрессияга кертәләр. Ә инде алар мәсәлән бу турыда бөтенләй сөйләшмәгән ниндидер теге салмак, сабыр, тыныч кеше янына кереп утырса, шул ук кеше ул башкаларга карый да, кара бу дөнья ул кадәр начар түгел икән бит әле дип уйлый да, ул ныгып китәргә мөмкин кеше. Чөнки бу турыда сөйләп үз-үзендә казынырга мөмкинлек юк бу очракта. Шуңа күрә әгәр дә сез шушындай теге эмоциональ, шушындай ниндидер теге хискә бирешәсез икән, төшенкелеккә бирешәсез икән, менә шушындай теге вампир кешеләр белән, үзегезне теге елата торган кешеләр белән аралашмау яхшырак. Һәм тагын бер әйбер, моны һәр вакытта да менә киңәш итәләр бит инде. Эмоцияләр ул зыянга гына эшли, эш белән мавыгырга кирәк. Ниндидер эшкә, ниндидер яңа проектларга юнәлтергә кирәк үзеңнең көчеңне. Мәсәлән, бердә булмаса инде ниндидер теге интернеттан ниндидер видеолар карап үзеңне үзең теге төпкә төшереп утырганчы, мәсәлән, ниндидер кул эшләр эшләү, суда, бассейнда yüзү, йөгерү, җир казу, бакчада эшләү, шундый ниндидер эшләрдә ул кешене тартып чыгара ала менә шушындай эмоциональ начар халәттән. Тагын да куркынычрак әйбер бар, анысы паника. Менә паникага бирелгән кеше, ул бит инде теге күргәнегез бардыр, ул башын алга бер нәрсәдә күрмичә шулай эшли. Каядыр югерә. Мәсәлән, анда теге паника вакытында, кешеләр анда янгын вакытында, янгынга караганда, мәсәлән, бер-берсен теге таптап үтерергә мөмкиннәр. Шундый очраклар күбрәк була. Аннан соң аны теге анализлый башлагач, шундый нәтиҗә ясыйлар, мәсәлән, бу кешеләрнең бөтенесе дә исән калыр иде, әгәр алар паникага бирелмәсә, аяк акыл белән чыксалар. Һәм шулай ук менә паникага бирелмәгез дигән сүз, ул күбрәк паника тудыра. Шуңа күрә дә әйтәләр бит инде, ниндидер шундый куркыныч очрак килеп чыкса, ул сүзне кулланырга ярамый, кешеләргә ачык, аңлаешлы карарлар әйтергә кирәк. Уңга барыгыз, сулга барыгыз. Шуңа күрә дә кемдер шундый куркуга бирелә икән, аңа курыкма инде, тынычлан дип әйтүгә караганда, менә нәрсәдер эшлә дип конкрет шундый фәрман бирү еш кына шундый файдалы була. Теге аның эмоцияләренә тәэсир итүгә караганда. Һәм шулай ук билгеле бу очракта да кеше нәрсәдер беләндер мәшгуль булса, уңайрак. Аның ниндидер үз эше булса дип әйтим инде, бу кешене коткарып кала ала. Шулай ук монда кешенең билгеле шундый теге сорау тууы бар инде, бу видеоларны карамаскамы дигән шикелле. Менә минем фикеремчә, әгәр дә
кішіге бұл эмоциональ яқтан нендейдер түшінкілік кіне кетірі екен білгелі қорамасқа керек. Біз беткенде міне аңладық нәрсе екенін. Шоңа көретігі бірсінен бірсі қорқынышырақ видеоларына қарап отырғаннан файдасы болмасқа мүмкін. Бұл интернетні бүтінлей оқымасқа деген керек сөз түгіл білгелі, ешкіне де алай түгіл. Чөнки менә шушындай нендейдер теге түшінкілікке беріле тұрған мәғлүмәтні оқығанша бик көп рекомендациялар бар, юристларның кеңешлері бар. Хәзер интернет мұтта мұндай әйберләр искиткіш көп. Законларға сылтамалар белән жауап беріп отыра торган юристлар, ул сайтлар, нендейдер мәгълүматлар, порталлар булар җитәрлек. Әгәр дә сез нендейдер теге үзегезгә кирәкле җавапны эзләсәгез, моны һичшиксез минемчә сез таба аласыз. Вакытыңны шушыңа сарыф итсәң, табырга мөмкин. Нәрсәне эшләргә була, ничек эшләргә була. Тагын бер әйбер хәзерге вакытта шуны истә тотырга кирәк. Законнар Россиядә бик нык кырысланды. Шуңа күрә интернетта, мәсәлән, нендидер теге фейк аккаунтлар белән нендидер юк бар темага бәхәс куертып утыруның бернинди дә файдасы юк. Талашып утыруның дип әйтәм. Кайбер шундый фейк аккаунтлар алар махсус рәвештә кешене котыртырга мөмкин, ул бер нәрсә язсын дип. Әле аннан соң язып та җибәрергә мөмкиндер. Менә карагыз, әле бу кешене бүләрсә дип язып утыра дип. Һәм сезне мәсәлән штрафка тартырга мөмкиндер. Бу шулай ук интернетта фикер язмагыз дигән сүз түгел. Интернетта мәсәлән сезнең үз фикерегез бар икән, һәм ул ниндидер теге кануннарга каршы килми икән, үз фикерегезне белдерергә кирәк һәр вакытта да. Шундый формада сезне теге артыннан килеп җитмәсеннәр, менә үз фикерегезне әйтегез. Чөнки кешеләр шушындай бер-беребезнең без фикерләрне күреп, кешеләрдә шушы кешеләр ныгыйлар. Алар күрәләр, менә мин генә уйламыйм икән болай, менә мондый фикерләүче кешеләр бар икән дип уйлыйлар. Һәм сез шул рәвешчә мәсәлән фикердәшләр таба аласыз. Алар белән ниндидер мәсьәләләрне хәл итү ул күпкә файдалырак, ниндидер теге балавыз сыгып утыруга караганда дип әйтим инде, тупас булса да. Һәм тагын шундый бер әйбер бар, һәр кеше үзенекеләрне коткара. Моның өчен кешене гаепләргә кирәкми. Анда ана баласын коткара беренче чиратта, анда ата улын коткара, әйтик, инде анда яки улы анда әнисен, әтисен коткара. Һәр кеше беренче чиратта үзенең якыннарын коткара. Һәм менә без карасак та, мәсәлән, Никита Михалков онда кинорежиссерлар турында сүз әйтте, анда Владимир Соловьев журналистлар турында сүз әйтте, Якутия конгрессы җитәкчесе Якут халкы турында яклап сүз әйтте, Дагестан мөфтие Дагестаннар турында сүз әйтте. Һәм шул рәвешчә безнең тормышта да һәр кеше беренче чиратта үзенең якыннарына булышырга тырыша. Моның өчен аларны шулай ук теге ничектер гаепләргә кирәкми. Билгеле, алар моны башкалар исәбенә, башкалар хисабына башкармаса. Шуңа күрә дә сез әгәр дә теге кайвакыт күрергә туры килә, шундый менә аларга да начар булсын дигән шикелле шундый фикерләр бар, мәсәлән, интернетта. Миңа шундый теге үземә мәсәлән кыен булып китә. Сиңа начар, ә ул әйтә менә, ул кешегә дә начар булсын. Ул бит синең исәбеңә эшләмәгән, ничектер әйтик инде. Моны эшләргә кирәкми, аңа да начар булсын дигән әйберне без мәсәлән үзебездән чыгарып ташларга тиеш баштан. Һәм шуны истә тотырга кирәк. Һәр кешенең дә эше бар. Һәр кеше дә үз эшендә эшли. Мәсәлән, дөньялар тыныч, имин вакытта без бу кешеләрнең эшләренә сөендек, хәзер генә менә ничектер кемнәрнедер теге айырып аларны гаепләргә кирәкми. Мәсәлән, кемдер дәвалый, кемдер пешерә, кемдер җир сөрә, кемдер укыта, кемдер җырлый. Ул алар бит җырлаган вакытта без элек бик куанып аларның концертларына йөрдек, җырчыларны бик яраттык. Һәм хәзер генә аларны ничектер теге гаепләргә кирәкми, аерымлап. Безнең җәмгыятьтә булай да халыкны тегеләй итеп фикер буенча аерырга, булай аерырга, теге рәвешчә аерырга бик күп тырыштылар, аның без нәтиҗәләрен күрәбез дә инде. Халыкны менә бу аерымлануының шуңа күрә хәзерге вакытта безнең үзебезгә дә менә хәзер бер төркемне шулай аерып алып, аларны гаепләргә бөтенләй дә кирәкми. Алар да менә безнең илгә нәрсә килде, алар да шуны күрә.
Алар да безнең ил белән, алар да безнең ил кешеләре, һәм җырлаган өчен генә алар берничек тә гаепле түгел. Һәм без бит әле булай дип язучы кешеләр, мәсәлән, алар бөтен кешедән дә сорамадылар, бөтен кеше исеменнән сүз дә әйтә алмыйлар. Сиңа ошамый икән, димәк сиңа ошамый алар. Һәм кайбер кеше, мәсәлән, хәзерге вакытта ниндидер теге сезгә ошамаган эштә эшли икән, ул аның өчен генә бит инде гаепле түгел. Һәм тагын бер әйбер, без шуны истә тотарга тиеш. Нәрсә генә булса да, иртәгә дә кояш чыга, һәм иртәгә дә таң атачак, иртәгә дә яңа дөнья киләчәк. Дөнья аның белән генә бетми. Менә мәсәлән, коронавирус килгәндә дә без шундый бер төшенкелеккә бирелеп, бөтенебездә дөнья беткән шикелле, ахыр заман бу, моннан да дөньяның авыры булмас кебек, шундый фикерләр белән яшәгән идек. Менә хәзер инде күрдек, алай түгел икән. Шул рәвешчә без теге белеп торырга тиеш нәрсәдер эшләргә һәм нәрсәдер булдырырга кирәк, дөньялар авыр булуга карамастан. Чөнки бит инде, мәсәлән, әйтәләр, ахыр заман булганда да үсемлек утыртып куярга кушканнар ди. Әгәр ул үсемлек теге үлер булса да, безнең бит әле ахыр заман җитмәде, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә без нәрсәгә дә карамастан эшләргә һәм татар кешеләре милләтнең киләчәге турында уйларга тиеш. 10 елдан, 20 елдан безнең милләтебез нинди булыр? 5 елдан нинди булыр? Шуңа күрә безгә милли рухыбызны үстерү турында шулай ук уйларга кирәк. Ә моның өчен без аерымланырга тиеш түгел, бер-беребезне гаепләргә тиеш түгел һәм мөмкин булганда, булдыра алганча, ничек кенә әйтеп булса да, бер-беребезгә ярдәм итәргә тиеш. Нинди генә булса да, ярдәм ул берничек тә теге зыян итми һәм зыян итми дип түгел, шушындай ярдәм ул бер-беребездәге ышанычны арттыра. Татар халкындагы менә без татарлар бит дигән шушындай милли рухны күтәрә, менә бер-беребезгә ярдәм итү, кичкенә генә ярдәм итү булса да, киңәш белән ярдәм итү, мәсәлән, анда башкача ярдәм итү. Чөнки безнең әле киләчәктә дә яшисебез бар. Без беләбез, менә татар халкында инде бик күп кешеләргә, мәсәлән, юридик ярдәм кирәк. Ул рәвешчә ярдәм итү, шушы киңәшләр белән ярдәм итү, бу барыбызга да файдалы. Һәм без шулай булсак, авыр заманнар барбыр үтеп китәчәк, без тагын да көчлерәк булачакбыз. Мин моңа менә, мәсәлән, шулай булачагына ышанам. Һәм бу авыр заманнар барбыр кайчан да булса үтеп китәчәк бит инде. Аңа кадәр без теге ул иртәгә үтә, яңа елда бетә икән, 9 майда бетә икән дип түгел, менә бүгенге көндә нәрсәдер эшләргә һәм аның киләчәктәге нәтиҗәсен күреп эшләргә тиеш дип уйлыйм мин үзем.